Hamshirotta hadis naha sallallahu alayhi wa sallam ganiy nawmi qabla al-ishaa wal hadisi bagdaha Peygamberimiz sallallahu alayhi ve sallam yestu namazı oldığından yıqını ham yestu namazından soň süyläşünni tyğan. Yestu namazı barymızda bilen bu tüngi namaz, ya'ni axırgy yani, 5-nji namaz. Ham peygamberimiz sallallahu alayhi ve namaz olduğundan yıqını tyydı. Yıqını tyydı, ya'ni Magrib bilen işe arasy.

silashu uchun. Xotin bilan silashu uchun, nega xotin bilan silashu uchun? Chunki kishi xotin bilan silashu, xotin bilan o'ynar uchun, chunki kishi kuni bo'yi erkishi kuni bo'yi ishda yuri, u kuni bo'yi uyda yo'q, hamini agarda kish bilan qana vaqtida angaindir ruxsat etilar, xotin bilan silashib o'tirgan. Ham payg'ambarimiz sallallohu alayhi bu ikki narsani, ya'ni yasto namozi oldidan yiqini ham so'ngini yasto namozidan so'ng silashni tuyda nima Kishilar yiqosini uchun. Kishilar yiqosini uchun ham qarshi Хубубыз бүген бүтүнне кересинчелебез. Кешләр бүген түн буе ясту намазны соң түннең ортасына қадә, хәтта инде қойвакта таңга қадә якыламыйлар. Сөяшу отыралар, яни нәсадер ислиләр дөнья шуннан. Хам, әлбәттә инде кеше агар ястудан соң ятмаса, түн буе торса, уен тинге кыямна тора алмый. алмай. Яны торып намазлар укыра өчен, намазлар укыра өчен. Һәм инде бор шун, бер кешеләр эртәнгі намаз тұра алмайлар шүнки ол түні бойы ұйықламады шүнки ол түні бойы ұйықламады шулай ақ пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам екінші бір хадисінде айтты менің үмметіме ризық ризық неғымат күннің ертеңгі жағында берілер дейді күннің ертеңгі жағында берілер һәм бұл уақыт фәжр уақыты намаз уақыты яғни yani, намаз уақыты кірген кіргеннен алып құяш шыққан уақытқа Йыгандарыбыз сәллаллаһ алейхи ва сәлләм әйтте şu şu вакытта минем имматыма ризык биреләр диде. Ризык монда киреп бар нәрсә дигән. Ризык үз эшне алып ашамылыкны. Ризыкка бар барса, ризыкка киреп саулык-санаматлык, ризыкка киреп бәхет, туры ю. Иман. Бағаларының бәхەتی, бағаларының саулык-санаматы, һәм башкасы, һәм башкасы нәрсәгәне саланамы? Монда барысына кире. Һәм бу кайсы вакыт койсы вакыт дидек фаҗр вакытыndan башлап, ягъни эртәнгі намаз киргән вақыттан башлап, куяш чыкканчага калар. Көп кеше бу вакытны юклабыздыра. Тура алмый, чөнки нигә нигә тура алмый ул? Нигә бу вакытта утыра алмый ул? Чөнки ул түне буе утырды Ясту намаз нәсон якоррый ятмады. Аңладымызмы?